Dahini tabiat bire, akılını cemiyet bire, demni şığıl bire. Fransuz filosofu tradisionalizmga nigiz soluşu Louis de Banal şulay dep etken. Исәнмесез, sizning bilen bilim dünyası hem min topşırının olub barışısı Aygül İmamoğa. Alдағы minutlarda işçi kadrlar Tatarstanda kollej hem texnikum studentlarini әзерләү ничек бара? Жай, кыяш һәм отряд. Татарстан мәктәп укучылары балалар лагерьларында нәрсә белән шөгыльләнә? Бар балаларга да үрнәк. Казан укучылары юлчыларга ни өчен рәхмәт белдерде? Мамадышта урта һөнәри белем бирү системасында кадрлар әзерләүнең актуаль мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Онда Мамадыш политехник көллияте базасында август киңәшмәсе кысаларында секция утырышы узды. Урта һөнәри белем бирү системасында эшләүче педагоглар һәм белгечләрдән башка колледж һәм техникум директорлары һәм уку эшләре буенча урынбасарлары, партнер предприятиеләр вәкилләре һәм эш бирүчеләр җыелды. Утырышка Мәскәү кунагын чакырдылар. Россиядә карьера проектлары төркеменең фәнни җитәкчесе. Урта һөнәри белем бирүнең киләчәге турында Илвина Мәнәбетдинова сөйләр. Илназ Куддусов җитештерү укыту устазы. Яшь булуына карамастан Илназ укытучы. Ул Мамадыш политехник көллиятен автомобильләргә техник хезмәт күрсәтү һәм төзәтү юнәлеше буенча тәмамлаган. Илназ актив студент иде, бәйгеләрдә катнашты. Шуңа күрә техникумны тәмамлагач, аңа укытучы булырга тәкъдим иттеләр. Бүген Илназ үз һөнәрен сайлауына бик шат булуын таный. Сервисларда һәр бик күп машиналар килә. Шуңа күрә аларны обслуживать итәргә бик күп кеше кирәк, опытный специалистлар кирәк. Үземнең профессияны яратам, беләм и шул профессия буенча барырга телим. 4 ел укып чыгып, бу көллияттә бөтен республиканың күп көллиятендә булып чыктым. Безнең көллият республикада алдыңғыларының берсе дип әйтергә могу. Безнең базадагы бик яхшы, студентларны өйрәтергә дигән инструментлар бар. Мамадыш политехник көллияте алдынгы уку йорты, авыл хуҗалыгы, транспортны ремонтлау, бухгалтерия, һөнәр сайлау мөмкинлеге монда киң. Көллият урта һөнәри белем бирүнең иң кирәкле 50 юнәлеше буенча белем бирә. Республиканың мәгариф министры Илсур Хәдиуллин да моңа инанды. Ул уку кабинетларын, остаханәләрне һәм спорт зоналарын күрде. Студентлар белән аралашты. Нравится условия проживания, питания, учебный процесс. Бүген Татарстанда 99 урта махсус һөнәри белем бирү оешмалары бар. Шуларның 87-се дәүләт. Аларда 74 меңнән артык студент белем ала. Эшкә урнашу төп бурыч булып кала. Бүгенге көндә Татарстанда урта һөнәри белем бирү тәмамлаучыларның мәшгульлек дәрәҗәсе 80%. Бу Россия күрсәткеченнән 14%-ка диярлек артык. Эшкә урнашуның югары проценты мәгариф, сәламәтлек саклау, машина төзелеше, IT һәм төзелеш өлкәсендә. Түбән проценты аграр профильле оешмаларда күзәтелә. Бүгенге көндә урта махсус белем системасында иң зур бурычларның берсе ул эшчеләр хәзерләү. Ул яхшы кадрлар хәзерләү. Мәктәптән 9-дан соң алар киләләр укырга, укып чыгалар, укып чыккан вакытта һөнәр иясе булалар, һөнәр алалар, һәм әлбәттә урта белем алып чыгалар. Урта белем алып чыкканнан соң, һөнәр алып чыкканнан соң аларны предприятиеләр көтә. Предприятиеләргә барып, анда эшкә урнашып, илебезгә, республикабызга, яшәгән җирлеккә файда китереп, димәк, тотрыклы рәвештә икътисадны үстерүгә өлеш керткән яшьләргә, кертәчәк яшьләргә безнең өметебез зур. 3нче ел рәттән Татарстан мәшгульлеккә ярдәм итү федераль программасында катнаша. Аның бурычы чыгарылыш укучыларын эш белән тәэмин итү. Шулай итеп, гамәлгә ашыру кысаларында укуны тәмамлаучы белән килешү төзелә. 2023 елда Татарстан 230-дан артык укыту программасы буенча һөнәри белем бирүне оештыруны гамәлгә ашырырга планлаштыра. Республиканың 67 мәгариф оешмасы укыту үзәге буларак проектта катнашу өчен гариза биргән иде. Төбәк эчендә чемпионат хәрәкәте дә актив үсеш ала. Обилимпикс, World Skills, профессионаллар чемпионатлары Татарстан югары позицияләрне саклап калуны һәм төрле компетенцияләр буенча күбрәк катнашучыларны җибәрүне дәвам итә. Уважаемые коллеги, еще раз говорю, разговор о важном.
воспитательные моменты. Заманча инфраструктура булдыруда мөһим. Республикада ресурс үзәкләрен булдыру буенча программа гамәлдә. Бүген 45 үзәк эшли. Студентларның лаеклы яшәү шартларын булдыру өчен 2020 елдан республикада көллиятләр һәм техникумлар тулай торакларын капиталь төзәтүгә акча бүлеп бирелә. 2023 елда бу максатларга 400 миллион сумга якын акча бүлеп бирелде. Безопасность обеспечиваем, работаем, значит, на результат. Секция утырышында хөрмәтле кунаклар катнашты. Аларның берсе Сергей Гиль, Рәсәйдә карьера проектлар төркеменең фәнни җитәкчесе. Ул билгеләп үткәнчә, урта һөнәри белем бирү өлкәсендә иң мөһим һәм катлаулы бурычларның берсе укытучылар составын формаллаштыру. Укытучылар кем кыска вакыт эчендә белгечләр үстерә алачак. Сергей Гиль көллиятләр, техникумнар һәм эш бирүчеләр арасында үзара мөнәсәбәтләр урнаштыруның мөһимлеген дә билгеләп үтте. Бу беренче чиратта партнерлык мөнәсәбәтләре. Гиль сүзләренчә, бүген эш бирүчеләрне тотрыклы һәм нәтиҗәле эш сәләте кызыксындыра. Секция утырышы ахырында урта һөнәри белем бирү укытучыларын бүләкләү узды. Бүләкләнүчеләр арасында Илфания Галиева да бар иде. Ул Минзәлә педагогик көллиятенең укытучысы. Аның эш стажы 40 елга якын. Соңгы вакытта балалар икенче төрле. Балалар икенче төрле. Менә аларны хурлыйлар бит инде. Алар икенче төрле. Аларның менә бу компьютерларны белүләре, яңа технологияларны белү. Алар белән эшләү үзе бер рәхәт. Теләктә бар. Менә башлангычлар укыту безнең методикасы бар бит инде. Беренче классларга, икенче классларга йөрибез. Шуның хәтле рәхәт итеп дәрес бирәләр, сөенеп утырам, сыкланып утырам. Кая микән минем яшь чагым, мин дә шунда басар идем дип әйтер. Шуңа күрә студентлар белән эшләргә кирәк, яратырга кирәк, миңа калса, дә эшнең әҗере. Бүләкләнүчеләр арасында тәҗрибәле генә түгел, ә бик яшь укытучылар да бар иде. В сравнении с тем, когда я учился, на среднее специальное образование, это было 5-6 Мин лет. урта махсус белемгә укыган вакыт белән чагыштырганда бу 5-6 ел элек һәм хәзер күргәнемчә зур матди техник база бар. Ул даими рәвештә яңарыла, җиһазландырыла, эш бирүчеләр, техникумнар һәм көллиятләр белән аралаша башлыйлар. Димәк, бу бик шәп, бу бик сирәк очраучы әйбер. Это очень круто, это большая редкость. Бүгенге көндә урта белем бирү өлкәсендә төп бурычларның берсе саклау сәнәгать комплекслы оешмаларын кадрлар белән тәэмин итү, җитәкчеләрне, укытучыларны һәм чемпионат хәрәкәтен һөнәри үстерү. 2023 елда Татарстан Республикасында студентларны һәм чыгарылыш укучыларын демонстрацион имтихан формасында аттестацияләү җайланмасын актив кертү дәвам итте. Быел 11 мең кеше өчен 600-гә якын демонстрацион имтихан үткәрү планлаштырыла. Өлкәннәр һәм абитуриентлар мөһим эшләре белән мәшгуль булган арада Татарстан укучылары тулы көчләренә ял итә. Күпләр балалар лагерьларына китте. Җәй көне Татарстан балалары өчен 1000 артык мәктәп яны шәһәр читендәге палаткалы лагерь һәм шифахана ишекләрен ачты. Укучыларны хәрби патриотик һәм тел сменалары, Кара диңгез яр буенда ял итү, учак янында җырлар һәм онытылмас тәэсирләр көтә. 168 меңгә якын Татарстан баласы каникул вакытында җәйге кампанияда катнашачак. Җәйге смена баланың хәтерендә калырга тиеш. Яңа белемнәр, яңа дуслар. Лагерь сменалары да төрледән төрле күнекмәләрне үстерүгә, үз хисләреңне идарә итү һәм дуслык күнекмәләренә игътибар бирелә. Эльвира Җамалетдинова моңа инанды. Яңа кешеләр белән танышу, кызыклы дәресләр һәм күңелле чаралар. Шулай итеп, Костер яшьләре үзәгендә яшь техник сменасы уза. Аның максаты нәтиҗәле ял итү өчен шартлар тудыру һәм укучыларның сәламәтлеген ныгыту. Фәнни һәм спорт юнәлешеннән тыш смена үз эшенә балаларның иртә һөнәри юнәлешендә ала. Сегодня в республике более Бүген республикада өстәмә белем бирү белән шөгыльләнүчеләрнең 11%-тан артыгы техник юнәлешләрдә шөгыльләнә. Нәкъ менә бүген безнең Костер республика лагерендә иң актив балалар яшь техник сменасында ял итә. Марк бу сменага Калугадан инде икенче тапкыр кайта. Киләчәктә ул авиаконструктор булырга тели. Нәкъ менә яшь техникта Марк бу һөнәрнең нигезләрен өйрәнә алган. Авиаконструкция буенча дәресләрдән тыш лагерьда иҗади юнәлешләр буенча мастер-класслар да үткәрелде. Марк сүзләренчә, ул киләсе җәйгә дә монда кайтачак. Приезжали люди, и мы делали
самолеты, делали кораблики. Остазлар киләйде һәм без алар белән самолетлар, йөзә һәм оча ала торган корыблар ясадык. Иң кызыклысы мастер-класс МЧС килгәч булды. Алар җиһазларны күрсәттеләр һәм янгын вакытында үзләрен ничек тотырга кирәклеге турында сөйләделәр. Которые показывали оборудование, рассказывали, как себя вести в экстренных ситуациях. Ульянага нибары 8 яшь. Менәргә карамастан ул инде лагерьгә йөргәне бар, ләкин алар барысы да иҗади юнәлешендә булган. Шуңа күрә программалаштыру һәм 3D модельләштерү дәресләре һәм мастер-класслары ошамас дип борчылган. Ләкин беренче көндә үк остазлар Ульянаны кызыксындыра алганнар. Больше всего мне понравилось тогда, когда приезжали Миңа кинологларның осталык дәресе бик ошады. Алар этләр белән килделәр. Минем өйдә дә эт бар һәм мин аны бик сагынам. Татарстан Мәгариф министрлыгы ярдәме белән яшь техник профильле сменасы инде 6 ел үткәрелгән. Быел анда 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге 160 бала катнашты. Смена үзе Биектау районының Костер яшьләре үзәгендә узды. Сменаның төп юнәлеше иртә һөнәри юнәлеш бирү. Шуңа күрә һәр көн лагерьгә төрле һөнәр вәкилләре килгән. Путевки распределялись для победителей различных. Юлламалар төрле бәйгеләрдә, техник юнәлештәге ярышларда җиңүчеләр арасында бүленә. Шулай ук дәүләт хезмәтләре системасындагы гаризалар буенча, әгәр дә ата-аналар баланың шөгыльләнүе турында документлар беркеткән булсалар. Казанда яшь техник сменасынан тыш җәй көнне мәктәп укучылары өчен 12 лагерь эшен оештырдылар. Аларда 15 меңнән артык укучы өчен 85 профильле смена үткәреләчәк. Шул ук санда балалар шәһәрнең мәктәп яны лагерьларына барачак. Дөньядагы иң яхшы эшчегә открытка Казанның бер мәктәп укучылары юлчыларны ничек һәм ни өчен котлады. Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белән балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар! Җәй исте рәхәт һәм каникулларның иң кызган чагы ул. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без сезнең өчен ялсыз эшлибез. Каникулларда оныгы белән баскетбол уйный. Сүз Алексеевский районында яшәүче 70 яшьлек Гөлнур Сабирова хакында. Аңа җәйге каникулларга 8 оныгы кайта икән. Каягына бармый бик шалар белән. Хәтта 8 яшьлек Айзат белән баскетболда уйный ул. Бер сүз белән әйткәндә, мондый заманча әби янына оныклары ашкынып тора икән. Имтихан тапшыра алмаган миллионер Кытайда яшәүче 56 яшьлек Лян Шин белән булган хәл күпләрне шаккаттырды. Баксаң, ул 1983 елдан бирле имтиханнар тапшыра икән. Формасы безнең дәүләт имтиханы шикелле бозгалыгы өчен тиешле бал җыярга гына кирәк. Тик кабаттан бәхет аның ягына борылмый. Лян Шин Сычуан университетына кабаттан укырга керә алмый. Хәтта аңа бу эштә миллионнары да ярдәм итмәй. Казан мәктәпләре яңа уку елына әзерләнә. Бүген күбесендә ремонт эшләре бара. Шунысы кызык, эш барышын читтән торып та күзәтергә мөмкин. Казанның белем порталы эш барышын чагылдырып тора. Чираттагы язма 60-62, 132 мәктәпләрдән 170 лицейдан һәм 155 гимназиядән килеп йөриште. Миңа калса, бу бик шәп фикер. Иң яхшы хезмәткәргә открытка сүз Казанның 180нче гимназия укучыларының игътибарлыгы хакында. Алар исә Җиңү проспектында эшләүче юл хезмәткәрләренә көтелмәгән бүләк ясый. Алар авыр хезмәт куючыларга открытка һәм шуарлар бүләк итә. Мондый бүләкләрдән соң миңа калса эшләү теләге тагын да артырга тиеш. Со школы большое поздравляю. Все, спасибо. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Иң яхшы мирас тәрбия дип әйтәләр Азәрбайҗан халкында. Үз үрнәгебез белән балаларны рухландыра алабыз. Үрнәк булыгыз, үрнәк алыгыз. Исән сау булыгыз.